Хәйрле көн, хөрмәтле тамашачылар, безнең бүген әкият сөйләмә тапшыруының яңа чыгарылышы. Һәм бүген без беренче тапкыр рус халык әкияте Царевна Лягушка турында фикер йөртәчәкбез. Һәм аны сөйләүне башлаячак Рәмзия. Кыскача гына сөйлим, бу бик озын әкият. Яшәгәнди булгандый бер патша, аның булган 3 малае бердән бер көнне ул шундый карарга килгән, малайларны өйләндерергә кирәк. Ул аларга әйткән, менә сезгә 3 ук, шушы укны атып җибәрәсез, ул кая төшә, шунда барасыз да, шунда торган кызны үзегезгә кияүгә аласыз дигән. Шуннан зур улныкы төшкән бер бай кызга дип беләм, уртанчы малайның шулай ук яхшы сәүдәгәрнекенә, шулай ук бай гына яхшы гына яши торган. Инде 3нче малайга Иван Царевичка Ну, аңладыгыз. Не повезло. Аңа эләккән бака. Һәм инде Созлыкка барып төшкән аның улы. Созлыкка барып төшкәндә, анда аңа ул хатынлыкка алырга тиеш булган баканы. Шуннан соң алар киткәннәр карарга үзләренең кызлар булачак хатыннарына, алып кайтканнар, өйләнгәннәр, әтисе әйткән, ярар бакага өйләнәсең булгач, димәк өйләнәсең инде бер кая китеп булмый дип, ул бакага өйләнгән. Кичкенә ул. Шуннан алга таба 3 туй булган. Шуннан соң туйдан соң гына әти кеше әйткән, менә хәзер инде мин сезнең хатыннарыгызны сынап карыйм дигән. Башта аларга кирәк булган ипи пешерергә, аннары палас сугырга, һәм инде 3нчедән алар тиеш булганнар зур бәйрәмгә килеп, үзе биеп күрсәтергә, үзләренең манераларын, яхшы манералар белән мактанырга. Шуннан инде әлбәттә бу 3 Белүбезчә инде бу бака чынлыкта матур кыз булып чыккан. Василиса Премудрая. Әмма аны Кощей Бессмертный сихерләгән булган 3 елга. Шуннан ул инде төнлә шул үзенә әверелә торган булган инде хатынга, әмма иде моны белеп алган, аның чынлыкта матур кыз икәнен бары тик бәйрәм вакытында гына, бал вакытында, зур бәйрәмдә генә белгән. Бакага нәрсәләрдер әзерләп биргәндә, аны бернинди сорауларда тумаган. Ятып йоклый. Нормально. Ипи пешкәнме, бака ипи пешергәнме, тәмле пешергән, палас сукканмы суккан, ул инде аны бака ши дип уйлаган. Артык сорау биреп тормаган. Чынлыкта инде патша ошаткан шушы бака кеше киленең генә дип әйтәбез инде. Һәм башкалар икән, юк башкаларын гомумән бик начар киленнәр дип әйтә торган булган. Нидән бәйрәмнән гомумән куып җибәргән. Куып җибәргән килеп. Куып җибәрде инде. Шул, мин кыскача гына сөйләргә тырышам. Шуннан соң бу бит инде малай белеп ала, бу бит чынлыкта кыз икәнлекне кайта да. Өйне җиттегәмҗә. Әйдә. Хәзер сидәм. Мөршидә ахырын сөйләп битер, 3 сүз белән генә. Ахырын белә дип беләсез мәле? Иркенле. Пара микәнди. Хәзер сөйли башла. Инки куям сезгә алайга, монда гүзәл. Гүзәл сөйләп битер иде. Ярар, бу моның нинди шибәр икәнен күрә дә, аның бака тиресен тотып мичкә салып яндыра. Һәм шуннан соң Василиса Премудрая кайта да, ничек инде син алай эшләдең, 3 көн тагын сабыр иткән булсаң, мин гомерлеккә шушы кыяфәттә синеке булыр идем. Хәзер син мин бу шуактан эксәдивитес килгән. Ярар. Әмма сабырсызлыгың өчен сиңа хәзер бераз сынау үтәргә туры киләчәк. Шуңа күрә мин хәзер китәм ди, акышка әйләнеп китә. Син мине табар өчен 3 аяк киеме бетерергә тиешсең, 3 коткан ипи ашарга тиешсең, һәм тагын нәрсәләрдер эшләргә тиешсең. Һәм аннан соң гына мине табарсың ди. Юлда барганда аңа очрый үрдәк, аңа очрый щука, куян, аю, барысында тотып ашарга тели. Шуртан буладыр ул. Бүтүнесендә тотып ашарга тели, әмма кирәгем чыгар үтермә дигәннән соң кызганып аларның берсендә үтерми һәм барып җитә убырлы карчык уясына. Убырлы карчык өенә керә. Нәрсә булды, ник килдең дигәч, тукта, башта син мине юындыр әле, ашат әле. Аннан соң мин сиңа сөйләрмен ди. Убырлы карчык моны юындыра ашата. Юындыра ашата һәм
Егет әйтә, менә Василиса Премудраяны эзлим ди. Убырлы карчык әйтә, Кощей Бессмертный аны үзенә урлады, һәм аның өчен син Кощей Бессмертныйны үтәргә тиешсең. Әмма аны үтерер өчен син табарга тиеш инәне, инә йомырка эчендә, йомырка үрдәк эчендә, үрдәк куян эчендә, куян Сез южда яхшы белесең. ларец эчендә, ларец Сандык сандык эчендә, сандык урнашкан имәндәмәле? Имән агачында, агачының башында. Имәнне таба бу, әмма имәнне артык зур була һәм ул аюны чакыра. Аю килә, бу имәнне тамырлары белән алып ыргыта, ишелеп төшә теге сандык, сандык эченнән чыга куян. Монда каядыр минем куян йөри иде ди, куян тегене тотып разорвал на части. Икенче куянны һәм аннан чыга үрдәк. Үрдәк өшеп китә, икенче үрдәк шул арада теге ашалмыйча калган үрдәк моның башын шукый башлый да, моннан төшә йомырка. Йомырканы бигрәк ужастик. Улар нәрсә, куян-куянны ашый, үрдәк-үрдәкне ашыймыни? Ахрысы Бик артык ашамый, алар сугышалар. Без мәктәптә укыганда киресенчә үрдәк артыннан куяны чаба иде. Укыган иде нәрсә үзгәрде, заман икенче. Әкиятләрдә икенче кызык. һәм йомырка эченнән инәне ала да сындыра һәм Кощей Бессмертный үлә. Шуннан соң Василиса Премудраяны таба, аны үзенә алып кайтып китә һәм алар бәхетле яшиләр. Премудрая бу килгәчне әйтә. Син мине таптыңмы? Ярар, хатным була мен значит мисин ди. Башка эшләгән бөтен беләр. Саналмый. Василиса Премудрая бик каты сынаган инде, име? Беренче әтиләре сынаган. Аннары теге бака булып җиргән вакытта бит инде алар ипи пешерткәннәр, тукытканнар. Аннары Василиса Премудрая еще катырак җәзалар әзерләгән. Мин бу әтисенең патшаның була инде логикасын генә аңлап бетермим. Ул үзенең кеше улына әйтә, ну бака ярар уян инде. Аннар нәрсәгә сыныйсың ул хатыннарны бөтенләй? Ул бака уянуына риза булды бит инде, нәрсәгә андый. Юк, моның башында ук сорау бирергә кирәк. Ни өчен ул әтиләр әйтә, укны җибәрди. Ничек инде, димәк, әти кеше тели, малайлар үзләренә кияүгә алдылар, гомер белмәгән, бер кая нинди кыз икән дә, бер тапкырда күрмәгән, кая төшә. Менә шунда төште, шул хатынны ал. Һәм уллары риза булып, әйе, без шулай иттерәбез, әти нәрсә әйтә, шуны эшлибез, менә без шул хатын безнең булыр тиеш. Мин монда кандай шок. Мөршидә в шоке. Хәзер бөтенегез в шоке буласыз. Әйдә. Мин бу чыгарышка яхшырак дип әзерләндем һәм укыдым бу әкиятнең этимологиясе яки аның килеп чыгышы турында. Һәм килеп чыгышы турында укыган вакытта безнең яңа рубриканы кертергә вакыттыр дип уйлыйм. Һәм ул яңа рубрика безнең әкиятче сүзлеге дип аталачак. Һәм бу әдәби ниндидер терминологияга багышланган рубрика булачак. Без кыскача гына ниндидер әйберләрне мисаллар китереп аңлатачакбыз. Һәм бүгенге безнең шундый термин аллюзия, һәм бу термин гүзәл тагын бер тапкыр татарча әйтергә. Аллюзия ул әдәби әсәрдә нидә булса тарихи факт яки шәхескә ишарәләү яки аңа, отсылка белән дөрес әйтсәк. Отсылка, пасхалка, аллюзия. Һәм бу әкиятне анализлаган әдәбият белгечләре менә шундый фикергә килгәннәр. Бу әкияттә мәҗүсилеккә аллюзия бар. Һәм нәрсә белән бу барлык әйберләрдә аңлатыла. Элек күбалалык булган вакытта, мәсәлән, таш, су, һава, җир, һәр нәрсәнең үзенең җаны бар, алласы бар дип саналган инде. Һәм аларга табынганнар. Һәм бу әкиятдә патша шуның кадәрле зирәк, акыллы кеше булган, бу үзенең укларын очырткан вакытта аларның эшләрендә нәрсә була, шундый урынга бу ук килеп ләгәсе турында алдан ук аңлаган, шундый фараз кылган. Һәм беренче малайның угы килеп ләкән бай йортына. Бай гына да түгел, баяр йортына, баярлар ул идарә итүгә, идарәчелеккә, политикага, сәясәткә якын кешеләр булган. Һәм шуңа күрә бу үзенең улының эшендә менә шушы сәясәткә карата
кызыксыну яки идарә итү теләге бар икән турында аңлаган. Шуннан икенчесенеке килеп эләккән сәүдәгәргә. Сәүдәгәргә килеп эләккәннәсен бу аңлаган, моның улы бик каты акча артыннан куа һәм бай булырга тели икәнен. Өченчесенеке килеп эләккән ниндидер бер гади кызга һәм бу башта аңлап бетермәгән һәм тик торгадан гына булай була алмый инде диеп, улының язмышын шушы күп аллалар кулына бирергә ризалашкан дип әйтәләр инде. Һәм бу дөрес аңладым микән бу әйберләрне диеп, үзен дә сынап карарга, шушы кызларын да сынап карарга булган һәм шуңа күрә булардан буларны ниндидер сынаулар аша үткәрергә уйлаган. Һәм менә шушы сынаулар вакытында ул инде аларның кулларынан эш килми икән дә аңлаган, ашарга пешерә белми икәннәрен дә аңлаган, әтеге бака ничектер итеп нәрсәдер сөйлисең, син галимнәр сүзе сөйли башладың. Син каранды, аның баяр кызы икәне булай да мәгълүм, эш белмәгәне. Булай да мәгълүм, анда ниндидер филологмы, галимме булуы кирәкми. Миңа калса монда, ой, инде мин тотындым. Миңа калса монда беләсезме, мәхәббәт. Беренче малайы мәхәббәт теләгән аның. Аңар байлык та кирәкмәгән, идарә итү дә кирәкмәгән. Матур кыз кирәк булган. Мәхәббәт кирәк булган. Мәхәббәт дәсә, матур кызга төшәнде ул мәхәббәт. Но барыбер мәхәббәт кирәк булган, әмма беренче чиратта әле теге аңар чыгарып тоттырмыйлар. Менә сиңа матур кыз дип име, бакага барып төшә. Аңар да әле ул мәхәббәтне дә заслужить итәргә кирәк икәнен. Бит инде иң кече малай булып чыга. Мин кечкенә малайны әйтәм. Кечкенә малайны әйтәм. Мәхәббәт кирәк булган. Тегеләренә син әйттең бит инде, идарә, берсенә байлык, амынсына мәхәббәт кирәк булган. Мәхәббәтне дә яулар өчен көрәшергә кирәк, тырышырга кирәк, хезмәт куярга кирәк. Шуңа күрә аңар сразу ничек ул татарча? Шундук чибәр кызны чыгарып тоттырмаганнар. Ул менә шул кимсетүләр аша, ул бит инде кимсенгән, менә бөтенесе матур хатыннары, бай хатыннары белән анда барган, ә ул бака тотып барырга тиеш булган. Аның күңелендә беләсеңме ничек булган, авыр булган ул яшь егеткә. Гомумән беренче карашка бу егет ниндидер бераз теге үз фикере булмаганрак дигән фикер туа башта. Юк инде. Юк, ул бит үзидә, ул бит карарны да үзе кабул итми. Ул гомумән кабул итә алмый карар. Ул әйтә, бу бака, әтисәң әйтә, всё, бака булгач, әле баштан бака әйтә бугай. Яра, мин бит инде сиңа шырдым, димәк алып кайт инде мине үзенең өеңә. Ярар инде алып кайтам, алайса дип була, алып кайт. Аннары әтисә әйтә, всё, инде сиңа әле кем бака өйләнәсең дияш, өйләнсең. Ярар инде алайса. Алый түгел инде. Аңар инде ул бит әле яшь егет, ул бит беләсезме? Ул гаиләдә гомумән хатын-кыз баш. Менә бу кыз баш икәне ансый күңеле. Менә мине беренче борчыганы нәрсә? Нишләп аның 3 малае име? Алар бер юлы өйләнгәннәр. Нишләп аның беренчесе алдарак өйләнмәгән, икенчесе уртанчысы, аннан соң өчесе бер юлы өйләнгән. Анда бит әле тагы шунысы бар. Менә нишләп алый ул? Шуңа күрә ул бала димендә ул егет димәк тегеләренә караганда яшәрәк була. Шуңа күрә әтисенең яисә хатын кызы менә син әйткән хатын кызның фикеренә кулак салган. Әле бит әле ул яшь. Әле монда абыйсы өйләнмәгән, абыйсы белән бергәлектән өйләнә. Тегесе бигрәк яшь бит инде. Бер 16 яшь. Шуңа күрә аңар туры юлга кертергә кирәк һәм монда синең фикер хатын кыз баш, әлбәттә баш. Аңа шунда хатын эләгә. Ул юк, монда хатын кызга гомумән бер сүз дә юк бу бакага. Бу бака вообще бик идеальный хатын. Ул ирне сыный, ул үзенең дә яхшы икәнлеген күрсәтә. Ул башта үзенең яхшы икәнлеген ничек дип әйтергә исбатлый. Матур менә ул инде гомумән бу хатын буларак та идеаль, килен буларак та идеаль, әтигә дә ярый, кем була, кайната буламы? Аңа да ярый, паластан итә, ашарга да пешерә белә, уңган булган, бүтән яктан килгән. Анарсын әйтә, ди миңа мондай ир кирәк түгел, мондай мәмкә ир миңа кирәк түгел. Үзеңне күрсәт, көрәш, син нинди икәнлегеңне миңа күрсәт, ди. Һәм син ди мине менә сез әйткәнчә инде ничек заслужи менә мине, ди дә китеп бара. Һәм соңыннан ахырда аңа ул аңлый, бу егет чыннан да, егет бит инде ахырда безнең чыннан да, инде анда көрәшергә тиеш икәнен аңлый, курыкмый, анан колуннан эш килмәсә дә, ул куркып калмый. Аңа бит инде ул үзе аждаханы үтерми, аңа анда аю ярдәм итә, аңа гели бөтен кем анда ахырда
Кеше янда. Ну, яры татарча аждаха дип әйтсәң ярый инде. Кәши бессмертныйны бит ул үзе үтерми, аның кулынан әйләненди эш килми бит инде. Аңа ярдәм итәләр, ул үзе яхшылык күрсәтә, үзеннән эш килмәсә, аның күңеле яхшы, ул менә яхшылык күрсәтте, аңа яхшылыгы әйләнеп кайтты. Һәм ул яктан бу әкияткә минем гомумән сорауларым юк. Моны бер яшьтән укырга мөмкин. Моны бу бик идеаль Син моны әкият. бүген кайтуга укы. Укыйм шайтыр ничә буны. Мин сезнең белән килешәм, һәм менә бу букваль караштан әз генә миңа калса теге шул метафора ягына таба кирип китәргә кирәктер. Һәм миңа калса менә бу чакта аны бу кызын сынап карарга уйлый дип түгел, бүтән төрле яктан кабул итәргә мөмкиндер. Иван иң башта ук аның янына килеп, "Ни өчен син көндез шундый бака киеменнән йөрисең? Нәрсә булды синең белән?" дип аңа сорау бирә алган. Ләкин ул аны эшләми, ул үзенчә эшләргә уйлый, һәм ул үзенең түземсезлеген һәм бергә килешеп ниндидер фикерләргә килү, нәрсәләрнедер бергә эшли белү сыйфатын күрсәтми. Һәм шуның уртага салып аркасында сөйләшмиләр алар. уртага салып сөйләшкән булсалар, ул аңа аңлатыр, 3 көнгә түзеп тор, анан барысы да яхшы булачак дип. Бу инде, тукта, бу матур, һаман шундый матур булып калсын, киттем, ничек килә шуны эшлим. Һәм киңәшләшеп тормый. Һәм миңа калса аны менә бу ашыккан ашка пешкән диләр бит. һәм миңа калса аны менә бу сынаулары, ул икенче тегеле аның моральное взросление, ничектер аның үсүе һәм тормышны аңлый башлавы һәм Морально да, физически да үскәндер инде. Раз беренче абыйсы белән бергә өйләнгәч. шуның турында ничектер сүз барадыр кебек һәм дөресен генә әйткәндә, бүгенге көндә менә без укыган әкиятләр арасында бу минем фаворит. Бу фаворит, бу минем дә фаворит. Һәм ул сабырсызланып, ул егетнең аның тиресен яндыруы җиңел килгән малның кадере булмый. Шуңа күрә һәрбер малны көч куеп алырга кирәк дигән әйбер шикелле күбрәк. Гаиләдә фикерләшеп ниндидер карарга килүгә түгел. Һәм миңа әкиятләрдә, күп әкияттә бар, ул кызык тоела иде. Менә 3 бала булган очракта ниндидер градация рәвешендә бара. Кеше баланыкы гел ниндидер иң яхшысы була, уртанчысы так, олысыныкы гел шундый дивана, ямсыз, бер нәрсә эшли белми торган кыз була. Син бу фикерне минем авыздан тартып алдың. Менә мин аңа кичкенә чакта гел гайрәләнә идем. Менә мин гаиләдә өлкән бала. Ни өчен бөтен татар халыгы әкияте булсынмы, башка халык әкияте булсынмы? Мин нинди әкият укымыйм, бөтенесе дә өлкән балага иң начары. Нигә куям? Алай түгел инде. Первый блин комом. Төпчек бала бит инде төп йортта кала. Шуның өчен төпчек бала төп йортта кала. Шуның өчен әтияни урысча әйткәндә ставканы кеше балага ясый. Мин тепшек кыз. Бәлки шуннан, ул шуннан да ник менә шулай килеп чыккан, шулай эшлиләр. Аннары мин чыннан да менә монда сине итәмен диме? Мин үзем төпчек бала. Миңа калса, минем күзәтүләрем буенча. Күзәтүләрем буенча, беләсезме ничек? Төпчек бал, менә бит инде әти-әни беренче баланы тәрбияләгәндә әле үзе дә яшь була. Күп нәрсәне ул биреп бетерә алмый тәрбия ягыннан. Икенчесеннән дә ул уже күпмедер дәрәҗәдә бирә. Төпчеккә ул бөтен хикмәтне, тормышның хикмәтен, үзендәге бөтен булган бөтен акылын салып бетерә. Дип уйлыйм мин, тәҗрибә тупланган була. Шуңа күрә төпчек балалар акыллырак та була. Менә. Син килешәсеңме? Әлбәттә килешәм. Yo, мин килешмим. Мин гомумән дә килешмим. Төпчек балага киресенчә җиңелрәк. Мин уртанчы. Өлкән бала, кеше балага киресенчә нирәк җиңелрәк карыйлар шикелле. Алар уже олыгайган, һәм алар аны артык тәрбияләмиләр, һәм аңа ничектер җиңелрәк нитәләр. Ул үз карамагы, үзе күбрәк карый шикелле. Абый-апалардан да миңа калса төпчек балага абый-апалардан да игътибар күбрәк була. Шунасын әти-әниләрдә ничектер теге менә безнең гаиләдә шулай булган инде. Алар олыгаеп, ничектер басылып киткәннәр һәм миңа алардан игътибар күбрәк булган. Һәм кирәклесе генә булган. Кирәклесе генә бара.
Алар уже тәҗрибә тупланган олы баланы алар бәлкем менә кайбер ситуацияларда дөрес түгел киңәшләрдә биргәндер. Ә төпчеккә уже Ну, гиперопека буладыр инде зуррак балага, тегесенә җиңелрәк карыйлар бит инде барыбер кирәкмәгәнне әйтмиләр. Чөнки үзләре дә инде арыганнар алар. олы балаларның проблемасы ансы безнең проблема түгел инде. Biz каядыр дөрес түгел якка таба кирип киттек. Бугай әкияткә кирип. Юк, мәсәлән бит менә бу әкиятләрне язган, ну әкиятне уйлап чыгарганда дигән татар халкы. Һәм гомумән теләсә кайсы халык, ул бит инде уйларга тиеш, аны бит өлкән балаларда укыйчак. Мәсәлән, Рәмзия син дә балачак травмасы. кайбер юк, әйтәм бит, мин кичкенә чакта ул теге травма сыман түгел, мин мәсәлән кичкенә чакта гомумән әкиятләр яратайм укырга. Һәм бүтән әкияттә мин аңа менә исемдә мин аңа игътибар итәм. Нишләп өлкән әле бит ул менә бала психикасы ягыннан әйтәм инде мин. Ул бит бала менә мин уйлыйдым ул чакта. Хәзер ладно мин уйлап торып көлеп утырам, мин ул теге кызыксыман. Әллә ни бар разница юк өлкән бала, кичкенә бала, әллә ни аларның бар разница юк, бер төрле бала, бер төрле тәрбия бит инде. Барыбер. Кичкенә чакта ул уйлыйсың. Ни өчен соң өлкән балалар шундый, алар ниш була обделённый, что аларга иң начары, кичкенә балага уртанчысы средний, среднячок, кичкенәсенә прям. Чөнки кичкенәгә җиткәндә шомарып үткән балалар. Монда бит бу әкиятте аларны ничек тәрбияләү турында бөтенләй сүз юк. Бәлки ул өч егет, өчесе бер төсле яхшыдыр. Ә нәрсәгә берсенең хатыны дивананың һәм шундый элементарный әйберләрне эшли белми, уртанчысыны хәзрәк кенә эшли белә. Монда аларга нинди әйбер эләгә? Аларның ниндилеге турында түгел, егетләр турында бер сүз юк бит анда. Юк инде, ирнең күзгесе хатын кызынды. Аларның ичке дөньялары шундый булган аркасында, менә кичкенәсе эчкексез бер катлы булган инде. Моңа ниндидер чын мәхәббәт кирәк булган һәм ул башкасы турында уйламаган. Ә тегеләре корыстный кирле булганнар инде алар. Һәм аларның алдан ук хатын турында уйлаганда да булар күбрәк теге файда алу турында уйлаганнар. Ну, монсы инде филологлар ниенә таба күз салып әйтсәң инде. Ну, менә булай гына укыганда бөтенләй башыма андай бер килмәс иде. Килә, бик әйбәт килә. Син кияүдәме? Килә, бик әйбәт килә. Чему булды бу сынау? Юк инде шулай. Нәрсәнсез. Менә Мөршидә әйткәчтен, дөрес әйтәме бит? Мөршидә әйткәчтен миндә башка килде. Әйтәләр бит шулай дип, теге ир күзгесе, хатын кыз дип. Димәк, чынлап та төптәнрәк уйлап карасан, моны филологлар аналитикасыннан тышта бу фикергә килеп булган булыр иде. Ну, алай дисәң, теге егетләрнең үзләре турында бер сүз дә юк, ә кеше бала турында бар. Ул сабырсыз, ул ашыгып эш итә, ул үз фикерен әйтә белми. Ул бит инде Аңа шундый идеальный хатын туры Ул килде. бала чагалык сыйфатлары, ул төзәлә торган сыйфатлар. Әле ул бала чага. Ну, монда әкият әле төзәлмәгән. Ничек Ничек инде аның җырды Ул инде барды, тырышты. Ул, менә бу син киттең инде, ничек инде мин хәзер дип утырып калмады. Ул гомумән мәмкә егет. Чыннан да монда Менә шул олыгая бит инде мәмкә. Ну, ахырдан аның әйтелми ниндигә үзгәрә. Ул шундый көчле барып алып кайта һәм шуннан. Долан да көчле түгел. Синдә татар блогерлары шикелле бөтен кешегә бөт нәрсәне шәйнәп каптырырга дип кирәк дип саныйсың что ли? Аларга да язырга тиешлек. Менә булар бу сынауларны үткәннән соң Иван хәзер үз фикерен әйтә белә. Көтеп утырдык, ә монсында типа можно булмый. Монда гомумән монда ул аны көчле дип булмый. Аңа просто менә ярар, менә бу егетне жәлләмичә әйтәмме? Ул егет не көчле дип булмый. Аңа бары тик мотор, рәхәт хатын кирәк. Мотор ашарга пешерәме? Пешерә. Палас суга беләме? Суга белә. Мотор итеп бийме? Бий. Булды тагын нәрсә кирәк? Ул уйлый. Хәзер мин шул кызны коткарсам, әгәр мин аны коткара алсам, мин вообще болмайда гына yüzәшәкмен. Минем тормышым бу Начар түгел, ул хатын ир йөзе дигән әйбергә туры килә торган әйбер түгел ул. Ул аңа каршы килмәде, турыда килми ул хатын белән. Ул хатын белән аңа просто повезло. Аны хатыны кеше итте. Аңа нәрсәгә шуңар повезло, шуңар күрә повезло бит инде. Ул мәхәббәт турында уйлаган, ул соф мәхәббәт турында уйлаган. Ә тегеләре уйлаган байлык турында, власть турында. Ой, Алла, шулай инде кызлар. Иреткәндә хатын, юк иткәндә хатын менә маңа тур килә инде. Бу егет, бу хатын үзенең егетеннән бу бит бөтенләй син фикер йөртә торган юнәлеш түгел.
Кай киттең син? Юк, ни өчен? Юк, чыннан бу әкият шундый. Юк, мин әйтмим, мин бу мәкаль белән полностью ризалашам дип. Но бу очракта бу туры килә, бу егет бит инде үзе берәйбердә эшли алмый. Моңа бит Кощей Бессмертныйны да үтереп бирәләр. Һәм ул бара да керә дә алагына. Бу Ул хәзер нинди ысул белән утыру мөһим түгел бит монда. Нинди ысул белән утыру мөһим түгел. Аның эчке сыйфатлары аркасында аңа шуңкадәрле бәхет елмая. Менә ул хайваннар, ул жануарлар аңа ярдәм итәргә ризалашалар һәм җавап итеп Аннары кызлар белән нишләп сез тегенгәр бәхет елмая? Өченчесенә бәхет елмая. Беренчесенә дә елмайган, икенчесенә дә елмайган бәхет. Елмайган бит инде. Алар теге мәсәлән кулларыннан эш килми дигән сүз, алар начар дигән сүз түгел. Иписез утырмый бит инде ул Баярин кияүе Ул булып. рәхәтле алар вообще гомумән аларга ашарга пешерә торган хатын да кирәк түгел. Алар пешереп бирәләр. Шуңа күрә монда өчесе дә бәхетле. Бәхетле. Просто монда бер нәрсән дә име хәзерге күзлектән карасак, беренчесен дә үзенең хатынына гына менә син әйткәнчә табынып яшәр, чөнки ул аны ярата, табынып яшәр. Тегесе беренчесе һәм икенчесе налево йөрергә мөмкин инде. Менә шул гына. Каян килеп чыктыгыз силәрен, Налик? Бойлыкка кызыгуларын аңламадым. Каян килеп чыктыгыз? Уклары шунда төшкәнгә күрә генә бойлыкка кызыкканнар булып чыктылар. Һәммәсендә галимнәр сүзе сөйләп күрсәтте бит инде. хәзер монда Галимнәргә тимешли тагын бит. бер нәтиҗә. Нәтиҗә түгел, нәтиҗә общий нәтиҗә шул булды. Өчесе дә бәхетле. Аңладыгыз? Аңладыгыз? Син бәхетле. Син бәхетле. Юк, Бүгенге көн ягъни әйткән. юк, бу начар әкият түгел. Мин баштан ук әйттем. Бу әкият миңа бик ошый бу әкият. Менә бу идеальный әкият. Һәм бу гомумән гаилә кыйммәтләрендә мин монда бүген гомумән мәкаләләр генә әйтеп утырам. Шиләгенә күрә капкачы дигәндәй. Менә син бит шул мәкалең белән аны раслыйсың гына аның фикерен. Раслыйсың. Миндә бит шулай дим инде. Бу егет юк. Менә идеаль гаилә нинди була? Менә юк, яра, мин бу турда нимәне башка темага кирип китәбез. Башка бу турда идеаль гаилә нинди булуын башка тапшыруда сөйләшебез. Без монда Минем бер сәгатькә якын сөйләштек инде идеал гаилә нинди була, без аны сөйләп бетердек. Минем сезгә сорау бирәс килә, филологиягә, татар әдәбиятына миңа караганда бик күпкә якынрак кешеләргә буларак. Моңа кадәр без ике татар әкиятен укыдык. Аларны укыган вакытта да алар артык гади, әдәби телдән ерак иделәр. Менә моны укыйсың, җөмлә саен ниндидер лексический повторлар, ниндидер мәкаләләр, ниндидер нәрсәләрне 3 тапкыр санау, 3 тапкыр әйтү һәм башкасы. Бу конкрет бу без алган моңа кадәр әкиятләр шундыйлары ләктеме безгә. Яки бу рус интернеты байрак булган аркасында анда яхшырак, сыйфатлырак вариантны табып була, безнекендә табып булмыймы? Яки чынлап та чагыштырган вакытта рус әкиятләре әдәби яктан тулырак һәм байракмы? Мин менә шуны аңламадым, миңа аңлатыгыз әле. Тема ягыннан бәлки рус халык әкиятләре киңрәк һәм кызыклырактыр тема ягыннан алганда. Теле ягыннан миңа калса, бу просто алар бит инде күп вариантта йөриләр әкиятләр. Бу нәкъ бу без хәзер анализлаган әкият, ул просто менә безгә шундый вариант эләкте, кайда матур бой әдәби матур рус телендә язылган. Татар халык әкиятенең дә андый вариантлары бар. Аңларга катлаулары да. Име рус әкияте белән татар әкияте нык аерыла. Менә син әйттең бит инде бой. Менә 3 кыз, үги кыз, анда тел әйбәт. Onlar бит инде ул интернет шундый шуалланган, анда теләсә нәрсә кертәләр, шуңа күрә менә безгә шундый вариант кына эләкте. Миңа калса татар әкиятләре теге тел ягыннан бик каты бай әкиятләр бик күп. Рус әкияте белән татар әкияте аерыламы дигәндә, алар бик каты аерыла. Менә аларны классларга бүлеп карасаң да, ничектер инде әгәрдә киме рус әкиятендә анда менә Иван, анда бит һаман Иван аларның пиш өстендә ята.
аңа нәрсәдер эшләп бирәләр. Ул аның мише өстеннән төшми дә, аның мише дә урамнан бара бит. Татарда барыбер ничектер эшләп ала герой, теге әдәби әкияттәге герой инде барыбер эшли көчтүе. Рус әкиятләре аерыла ул татарныкыннан. Рәхмәт. Һәм безне аңладым. Һәм безгә бераз нәтиҗә ясап йомгаклап китәргә кирәктер. Бу әкиятне бүгенгесе көндә ничә яшьтән укырга кирәкме? Һәр кайсыгыз кабатламыйча әйтегез ниндидер бер төп фикер. Бу әкиятне укыганнан соң бала тормышта куллана ала һәм ул аны өчен файдалы булачак дигән теләсә нинди бер фикер. Айырып алып әйтергә һәм рейтинг. Ничә яшьтән укырга монда? Кабатламыйча булмый инде, бары кабатланып булачак. Мин 0 яшьтән дип әйтер идем, әкиятләрне теләсә кайсы яшьтән укырга була. Фикергә килгәндә, эшләп ашарга кирәк һәм җиңел кергән мал шулай җиңел генә чыгып та китә, һәрбер әйбер өчен көрәшергә кирәк. Һәм җиңел кергән әйбернең кадере булмый. Мин шулай ук 0+ куям, чөнки бу әкият миңа бик ошады. Инде төп фикергә килгәндә, монда нәрсә миңа ошый, бу әкияттән бала төрле яшьтә төрле фикер үзенә алачак. Моны хәтта безгә дә, хәтта өлкәннәргә дә моны укып ниндидер фикерләр алып, ниндидер файдалы үзеңә нәрсә нәтиҗә ясарга мөмкин. Инде мәсәлән мин үземнең балама, 4 яшьлек балама мин аңлатырым, беренче чиратта нәкъ менә ярдәмчел булырга кирәк, мәрхәмәтле булырга кирәк. Һәм син мәрхәмәтле булганда, үзеңә яхшылык күрсәтсәң, сиңа да ул яхшылык меңе белән әйләнеп кайтачак. Син 0+ дип саныйсың шулай ук. Менә мин ул 0+ диләр, мин ул 0+ны аңламыйм. Мин сезгә аңлатып китәм. Беләмин, профессионал. Юк, аңлыйм, мин аларның фикерен аңламыйм. Менә роддомнан алып кайтасың да, ул бит инде 0+, име? Мин аңламыйм, менә минем оныгыма 6 ай, мин бу әкиятне аңар укыйм дип уйламыйм да. Белмим. Миңа калса, ул балага сөйләштек бит инде интонациядан тора дип шуңа күрә. Белмим инде. Бишек җирдә җырлау яхшылык дисең. Ие. Шуңа шундый авазлар чыгара торган матур, мондый әкият укып 2 яшьтән куям мин, әйме, һәм менә өйләнгәчтен аннары балаларына укырга, аннары оныкларына укырга, шуңа күрә 0-2дән башлап үлгәнче минеке. Төп фикер. Төп фикер монда нәрсә? Төп фикергә килгәндә беләсезме? Менә теге әйтте бит инде, теге кем эшләми шул ашамый. Менә мин шуны гына әйтәсем килә, кыскача гына әйткәндә. Кем эшләми шул ашамый, аннары әзрәк тормыш иткәндә миннәреңне дә эшләтеп яшәргә кирәк. Менә шул гына. Кул белән дә, баш мие белән дә эшләргә кирәк. Кул белән генә булмый, әле баш миеңдә эшләтергә кирәк. Мин бу әкияттән үзем өчен бик зур проблема булган, минем өчен больной булган һәм бик ярылып ятмаган кичкенәрәк бүтән бер проблеманы алдым. Беренче елларын укыганда ук менә мондый җөмлә бар. Ничек инде мин сине кияүгә алам? Миннән кеше көләчәк дип әйтә Иван Царевич һәм аңа бу бака инде җавап бирә: "Юк, борчылма. Син үкенмәячәксең мине кияүгә алган турында" ди. Авылда яшәгән кешеләр өчен бик актуаль проблема дип саныйм бу әйберне. Кеше нәрсә уйлар, кеше нәрсә дип әйтер, һәм менә бу әкият мисалында гына булса да, бер плюс сезгә уйлап карагыз. Барыбер кеше нәрсә дип әйтәчәк һәм нәрсә булачак. Иң беренче чиратта башың белән эш итәргә кирәк, кешеләр нәрсә уйлавы турында борчылып түгел. Һәм рейтингка килгәндә мин 6+ куйырым, чөнки рейтинглар буенча эксперт буларак, әгәр дә әкияттә яки башка мультфильмда бүтән жанр әйберендә үлем була икән, моны 0+ рейтингына кертергә ярамый, бу 6+ булырга тиеш. Шуңа күрә 6+ дип саныйм. Карале, Бу стандарт Россия Федерациясы законы. Ул бит инде 0+ барбер аңламыйш инде аны. Әгәр дә тасвирланган булса, менә теге детальләрдә уже 12+ булырга тиеш. Ә монда әйтелеп кенә кителгән, шуңа күрә 6+ ярый, 0+ уже ярамый. Бәлки бу укыганда алай укымыйсың бит инде, ул үлемнәр турында.
Ну, шакка 6 яшькә кадәр Ул аны җитеп бара. җиңгән дип кенә әйтәсең. Аны җиңгән. Яхшы. Шо, бетте? Шуның белән шул.